Камал театры халқыбызның иң яраткан артисты Нәҗибәсез калды. Россияның һәм Татарстанның халык артисты, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Нәҗибә Ихсановны соңгы юлга озаттылар. Мәрхүмә белән хушлашу Камал театры алдындагы мәйданда узды. Нәҗибә ханымның туганнарының тирән кайгысын уртаклашырга хезмәттәшләре, дуслары, шәкертләре җыелды. Озату мәрәсимен Татарстан Республикасының мәдәният министры Ирада Әюпова алып барды. Нәҗибә ханымның табигать биргән, Ходай Тәгалә биргән талантыннан тыш аның искиткеч тырыш икәнен әйтәсем килә. Менә тырыш, моны мин кабатлап әйтәм. Үҗәт дәрәҗәсендәге тырыш, кичкенә роль бирәләрме? Олы роль, төп рольме? Ул аның өчен әһәмиятле түгел. Ул бөтен җанын, тәнен биреп, менә шул рольгә кереп бетә, аңа бүтән нәрсә юк тормышта. Нәҗибә үзенең эшен эшләп китте ул. Нәҗибә Ихсанова булып, дан алып, аны халык бик яратты. Нәҗибә шундый күп планлы артист иде, аны бер амплуада гына әйтеп булмый, ул героин уйнап башлады. Лирик героин, шәп героиндар уйнап, һәм характерлы рольләрдә дә ул җәйлеп, рәхәтләнеп, үзеннән чыгып, менә безнең олы артистлар бар иде, саллы элекке. Ул безнең шул өлкән, без яраткан, без табынган артистлар рәтендәге артистка иде. Аның кебек уйнаучы юк. Ул алыштыргысыз. Ул аңарда халыкчанлык көчле. Һәм шул ук вакытта миллилек, милли рух көчле аңарда. И уйнау сәләте әлбәттә. Мин гел аңа сыклана идем сәхнәдә. Безнең театрда, минемчә, һәрберсе аерым шәхес Нәҗибә Пашуларның рәтендә. Әлбәттә, Нәҗибә аның булмавы нык сизелә. Чөнки аның үзенең тамашачыга бик якын булган образлары. Бәлки ул Джульетталарны, Лариса Гудаловларны уйнамагандыр, классикларны, ләкин ул шул хәтле безнең тамашачыга якын кеше иде. Аның иҗат иткән образлары ул бүгенге көнгә хәтле бөтен безнең исебездә, күз алдыбызда. Әлбәттә, бу югалту бик җитди югалту безнең өчен.